Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Сак булыгыз, иминлек. Тяга, әйдә инде куй. Ашыкма, Тимми. Ашыкмау инженер өчен бик кирәкле сыйфат ул. Уй! Вау! Бралагымны сыңарга ашыгам. Супергаз! Турбогаз! Мин куйдым. Сак булыгыз! Төшерде. Тормозы кайда? Азыр! Öşe bilmesen uçma. Verilem. Mozga git yoldan. Gafuyt. Газны күптән апгрейдлаган юк. İhtibar. Aşıgış dışı bulturu. Менә бите. Ихтибар, ашыгыч коткару. Verilem. Безнең гаражда яңа уенчык. Коткаручы Бролак. Аны нәрсә борчый икән, тизрәк белик. Монда кайсыгыз җаваплы? Мин? Нигә очучы тиешле булмаган урынга йыгыла? Бу контрольдә тотылган йыгылу иде. Былай сез иминлек кагыйдәләрен бозасыз. Очраклылык кына бу. Газ ул безнең гел түземсез. Коткаручы Бролак, бәлки сезне тикшерергә кирәктер. Кирәк. Мине түгел. Ә сезне гаражның иминлеген тикшерергә кирәк. Әйе, күптән тәртип урнаштырырга кирәк иде. Миндә тәртип бозуларны язу өчен блокнот та бар. Көпчәкләр артык түгәрәк. Рельслар артык туры. Сез акрын гына йөри алмаячаксыз. Сез һичшиксез хаклы. Ул әле артык тиздә йөри. Буява, буямый торган. Чыгарып атарга. Кагыйдәләрегез дөрес түгел. Әйе, чыгарып атарга. Алайса тиз һаман бизәп йөри. Шакмакларның пычмагы артык кычлы. Шарларга алмаштырырга. Ә монысы нинди урын була тагын? Бу безнең гараждагы иң тыныч урын була. Алар монда эшсезлектән интегә. Һәм гел бийләр. Алар монда ашыкмый гына бийләр. Синең эш урыныңны да тикшерер вакыт түгелме, Мозго? Аңа ни булган? Менә анда тәртип. Сканер кулдан эшләнгән. Ул гомумән эшлиме соң? Нәрсә? Аны бер туган люмьерлар эшләде. Тими, хәзер үк сканла. Менә хәзер сезгә дә минем борчуларым тыныга бирми. Сканлыйм! Уеннар кичектерелә. Аттракцион куркыныч. Хәзер үк каруселдән төшәргә. Гафу итегез, дуслар. Күрәсезме? Сканер әйбәт эшли. Әйе, мин дусларсыз калдым. Аның каравы, аларга куркыныч янамый. Куркыныч янамый. Сез иминлек кагыйдәләрен бозасыз. Алар монда ашыкмый гына бийләр. Сез акрын гына йөри алмаячаксыз. Аның каравы аларга куркыныч янамый. Бролак, әгәр без дөньядагы иң ышанычлы аттракцион ясасак, Һәм дусларыма куркыныч янамасмы? әлбәттә. Тик башта музыка. Тими, бу бию чыннан да куркыныч түгелме?
Өз тамғабызны қоябыз. Апгрейдланды! Хәзер мин бәхетле. Чөнки мин дусларымны бик яратам. Һәм аларга бер нинди куркыныч янамавын телим. Рәхмәт, баш инженер Тимми. Тип-топ! Карусельні туктадыңыз. Ай, әней! Мозго, юқа борчылма, біз сені құтқарырбыз. Ашықмай ғына. Ай, әней! Хәзер хәләкәт була! Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар: Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.